Галиаскар Камал исемендәге Татар дәүләт драма театрындагы чираттагы премьера турында хәбәр иткән идек. Режиссер Айдар Жаббаровның шагыйрә Резидә Гобәева белән бергәләп чыгарган Казанга Тукай кайтты дип аталган заманча спектакль турында тәфсилләбрәк сөйләшү өчен без бүген студиягә аның авторы Резидә Гобәеваны чакырдык. Актуаль әңгәмә сәхифәсен журналист Миңназыйм Сәфәров алып бара. Хәерле көн, Резидә ханым. Хәерле көннәр. Иңелек сезне ғажайып үзенчәлекле, ғажайып тәсирле спектакль ижад итүегез белән, премьера белән тирәсрәге котлыйм сезне баргысында. Кабат-кабат кайтып карый ижад эше барлыкка килгән. Менә Тукай турында инде языласы язылган, ирәнәсе ирәнелгән, күрсәтеләсе күрсәтелгән дип фикер йөртүчеләрне дә гаҗәпкә калдырырлык, уйландырырлык әсәр килеп чыккан дип әйтәбез. Менә моның ниете нәрсәдән барлыкка килде? Шундай уй-уйга үзегездә дә, анда нәрсә артыгын әйтеп була инде дигән уй идеме? Бар иде әлбәттә, чөнки Тукай турында чыннан да сез әйткәнчә шундый күп язылган, шундый күп сөйләнгән, шундый күп куелган. Моның ниете узган елгы Тукайның туган көне һәм туган тел бәйрәменнән килеп чыкты. Безгә бу эшне тапшыргач, опера балет театрында Тукайның туган көнен үткәрү бурычын без ниндидер үзенчәлекле бер күрсәтәсебез килде. Безнең министрыбыз Ирада Хафизянның да теләге шундый иде. Ниндидер моңа кадәр булмаган, башка төрле матур кичә ясарга шуңа күрә Айдар Жаббаровны чакырды. Һәм біз Тукайның истәлекләренә кирип китеп, ниндидер яңа бер тудырырга тырыштык. Ләкин безнең ул вакытта вакыт та шикләнгән иде инде. Аны бәлки тулысынча без ул вакытта тартып чыгара да алмаганбыздыр. Ләкин ул бик күп фикерләр тудырды. Фикерләр дә булмады, әлбәттә, чөнки Тукайны һәйкәл итеп күрергә өйрәнгән тамашачыга ул бераз гына шокта булгандыр ул вакытта. Менә Тукайның гап-гади үзенең комплекслары белән, яралары белән, максатлары белән ниндидер гап-гади малай булып килеп чыгуы күпләргә бәлки ул вакытта гаҗәп булгандыр. Ләкин шуннан соң безгә тәкъдимнәр дә булды. Үстерегез, спектакль буларак үстерегез, зурайтыгыз бу әсәрне, күләмле әсәр ясагыз дип кызыксынучылар да шул вакытта күп булды. Айдарның күптән хыялы бар иде Тукай турында спектакль эшләү. Ул аңа әлбәттә ниндидер стимул бирде менә шул кичәдән соң. Чынында әсәр килеп чыккан дип әйтергә була, тамашачының агыра басып 10 минуттан артык алкышлавы бу турда сөйли инде, димме? Ләкин бер газета хәбәрчесе язуынча күптән түгел менә каравын карадылар, хупладылар, ләкин әле депутатлар карамадылар. Тагын депутатлар арасыннан хупламаучылар килеп чыкса, бу әсәрнең язмышы ничек булыр икән дип борчылып белдергән иде. Үзегездә дә шундый шик юкмы? Политикага кирип алай нәрсәдер әйтә алмыйм, ләкин без аларны инде спектакльгә чакырган алабыз. Һәм килсеннәр, карасыннар, фикерләрен әйтсеннәр, безгә бик кызык. Депутатлар арасыннан караучылар булды, Кайыл Зайдулла карады, Рамил Туфатуллин карады. Алар яраттылар дип беләм. Тагын калган депутатларны да көтеп калабыз инде, аларның фикерләрен дә ничек булыр. Миңа калса яратырлар дип уйлыйм, чөнки без үзебез дә гаиләбез белән барып карадык. Эш буын дип әйтәбез бу чиракта, әйме? Мин уйламаганым үземнең оныгымның шул дәрәҗәдә кабул итәр дип. Шуннан да бәлкем инде совет шырында тәрбияләнгән кешеләрне бәлкем киресенчә аларның фикерләрен үзгәртү авыррак булырга мөмкин, әйме? Аларның да килми аларның үзләренең эше. Ләкин яшьләрне миңа калса менә бүгенге вазгыятьтә мәдәнияттән, әдәбияттан читләшергә мәҗбүр булган яшьләрне ничек булса да шул рәвешле булса да Тукайга якынайту миңа калса ул бер дә начар булмас иде. Безнең максат та менә шулай. Хәзер бит балаларны китап укыту бик авыр. Бигрәк тә инде истәлекләр, кемнәрдер турында, шул ук Тукай турында булмасын, Муса Җәлил турында башкасы булмасын, уларның каядыр бер-ике шигырен белергә мөмкин әле мәктәп программасы буенча. Ләкин истәлекләргә кирип китеп, аны балалар түгел, өлкәннәрнең дә күбесе укымый инде. Без әдәбият дөньясында кайнаган кешеләр әле аны укырга белергә мөмкин. Менә безнең спектакльнең максаты да нәкъ менә шушы буында үзе безнең шәхесләрне турында шушы буынга сөйләү. Тулысы белән менә бу спектакльне караган балалар Тукайның кем икәнен миңа калса белеп китәчәкләр. Якынайырлар. Менә спектакльдән соң бик күп яздылар. Без Тукайның китабын алдык. Тукайны укыйсы килә башлады. Бүген кайтабыз да китабын укыйбыз дигән отзывлар бик күп булды. Бу инде безнең максат күпмедер без максатыбызга ирешкәнбез дигән сүз дип уйлыйм. Шуннан да бу чиракта мин исеме
мені тур келеді дегенім Қазанға қайту. Оның Қазанға қайту, Қазанға қайту, татарға қайту деп айтырым яғни. Чөнки шыннан да біз білген Тукай ол әншілтігі сындағы, Қазан өзегіндегі бронза сындағы шекілі, артығы да yok, кемі де yok, китабын тұтқан, ол биек, ол қол жетмес биеклікте. Бақсан көрсең ол да Ғапади малай Менә екен. бүгінгі күндә бәлки кемнәрдер шигырь язып карыйдыр, бәлки кемнәрдер иҗатка тартыладыр. Ләкин Тукай кебек бийек, Тукайны бийек Тукай дигән сүзне ишеткәч, без бит инде Тукай була алмыйбыз дип уйлыйлардыр. Менә алар үзләре кебек япь-яшь егетне сәхнәдә күргәннән соң, бәлки аңларлар, алар да теге юк-бар белән шөгыльләнмиләр икән, алар да чын иҗатка якын кешеләр икән, бәлки аңларлар. Миңа калса, һәр татар кешесенә, һәр балага моны карау зарури дип уйлыйм мин. Бик зур рәхмәт, алга таба да уңышлар насыйп булсын. Рәхмәт ясын. Исәнлектә күрешик.